Бынан бик күп заман элек олатайдарыбыздың олатайдары малай сакта өләсәйләребезде өләсәйләре кыз вакытта казлар гел ак булган. Ә ала кат исем өсөн генә булһа ла осрамаган тияла казлар котхы котый тигән. Бер кешенең явызлыгы аркаһында гына киеп сыккандар икән котхыз котый сабый балаларды урлап ете урман, ете диңгез артындагы диюдәргә илтеп ата торган булган бердән-бер көндө. Бына шул котхыз котый Хәлимә исемле бер бите ай, бер бите көн кеүек хылыу кыз баланы урлап тимер ситлеккә бикләгән дә үзе башка балаларны урларга тип китеп барган китер алдыннан ул ситлек эргәһенә сихырлы ак таштар һала торган булган. Был таштар ситлекте хуҗаһы килгәнсе һаклап торалар икән ак. Таштар тын гына ятыр. Ә инде ситлеккә ябылган бала унан берәй ризык сыга калһа, шунда ук уга ташланып, аяктарына ябышыр булгандар мескен бала кузгала ла кычкыра да алмай. Катып кала торган булгана котхы котый бер китһә, азналар кайһы сакта айдар буе йөрий икән Хәлимә бахыр, ана шул ситлек эсендә ултыра икән. Уның бында икәнлеген бер кем дә белмәгән Ул шундай тоткын булып ултыра торгас, ябыгып, нышкы һымак булып калган алһу йөзе һарыга һабышкан. Ә ситлек сыгып, касырлык түгел сит-ситтәре бик нык түшәм кеүек нәмәһе. Бик бейек булган тик ишеге астында каз бәпкәһе һыйырлык кына бер тишек бар икән, нигә мин каз бәпкәһе булманым икән? Ашы тишектән сыгырда китер инем. Тип йыла икән. Хәлимә бахыр зарыгып ултыра торгас, Хәлимә кибеп бәләкәйләнә башлаган. Шулай бәләкәйләнгәндән бәләкәйләнә барганда, йомырканан яңы гына морынлап сыккан хап-хары каз бәпкәһе кеүек булып калган аяктары урынында, каз бәпкәһенең тәпәйләре куллары урынында, бәпкә канаттары Буның Хәлимә шатлыгыннан әле кавырһына да катып йетмәгән бәләкәс кенә канатханаһын каккылап ишек астындагы тишектән тышка килеп тә сыккан титеге сихырлы таштар каз бәпкәһен күрһәләр дә буның Хәлимә икәнен белмәгәндер. Был каз бәпкәһе кайдан килеп сыкты һуң әле? Дип хайран калганда. Улар ни эшләр икән? Был тип уны күзәтеп торгандар каз бәпкәһе яй гына киткән дә киткән. Шул ердә теге ак таштар каз бәпкәләренә әверелеп Хәлимә артынан төшеп алгандар да бастырып киткәндәр. Хәлимә бер елга буена барып сыккан. Яр башында бик күп каз үзләренең бәпкәләре менән емләп йөри икән. Хәлимә шулар араһына барып һыйынган. Ләкин ысын каз бәпкәләре был ят бәпкәне сукырга тотынгандар. Хәлимә улар менән талашып тормаган, ситләшкән дә улардан ары китеп барган. Шунан ул елгага төшеп алган да йөзеп киткән. Ә бәпкәгә әверелгән теге сихырлы таштар Хәлимәне күздән алтып ситлек янына кире кайткандар да кайтанан ак ташка әйләнгәндәр. Тирәкин Хәлимә үзенең әүвәлге хәленә кайта алмаган. Гомергә каз булып калган Уның баягы ысын каз бәпкәләре сукыган ердәре ала-кала булып калган. Ә үзе олы каз булып оя баскас, бәпкәләре лә уның ала булып яралган икән. Бына шуннан башлап дөньяла ала казлар үсеп киткән, имеш